Білімсізлікмі бұл битарафлықмы аңламасын. Біз білім темасынан кетмейбіз. Бұл атнада Мәғариф министрлігі иқтибарға лайық санларыны иғлан етті. Оқытушыларының август конференциясында бұйыл 200-ден артық шығарылыш оқушысынан медаль алу үшін тиешлі балыны жия алмауы белгілі болды. Бешлігі оқығаннар оқуын, әлі арттырып қойылған бешлі бола ол, әлі баланы имтихан қаушата. Мұнан тыш республиканың 53 мәктәбінде оқушыларының білімі ғаділ бәйәләнмәгән. Гүлназ Сайфетдинова Қора исемлеккә эләкмәгән мәктәптә билгене ничек куюлары белән кызыксынды һәм Мәғарифтә сыйфатны быелдан ничек арттырачакларын ачыклады. Просто готовился, но не просто зубрил. Рөстәм бүген студент инде Казан дәүләт архитектура төзелеш университетында укыячак. Мәктәпне медальгә тәмамлый. Аның ярдәме дә тиеп куя. Несколько баллов дает, которые хорошо решают исход поступления. Например, в КАИ дают 10 баллов, в КГСУ дали 5. Но все равно хорошо помогает при поступлении. Биектауның 2-нче номерлы мәктәбендә быел 3 укучы медальгә дә вакыла, 3-се дә мұрадына ирешә. Күңелле инде укучыларның медаль алуы. Сездә юк, укучыларның үзләренә дә күңелле. Но именно медаль алсыннар әле дип без тартып, кемне дә булса истереп, билгеләрен күтәреп, куйганыбыз алай дип эшләгәнебез юк. Безнең быелгы медалистларыбыз Алине һәм Айсылу, алар икесе дә быелында КФУга керделәр. Монысы инде Мүлмә мәктәбенең горурлыгы булган кызлар медальгә өметләрне алар да аклый. Имтиханнардан тиешле балларны арттырып җыйганнар. Сорап алулар юк инде ул. Без инде балаларның белеменә карап бәялибез. Менә алар ничек итеп җавап бирсә, чөнки хәзер барлык критерийлар алар инде эшләнгән. Һәр фәннең үзенең критерийлары бар. Язма эшләре өчен, телдән сөйләмнәр өчен. Һәм без тайпылмыйбыз бу бәяләүләрдә гадел куюда. Медальгә без белеменә шанган балаларны гына тәкъдим итәбез диләр бу мәктәптә. Булдыра алмый торган, бишкә укый торган балалар инде алар. Ясалма рәвештә ясалган балалар. Алар әгәр дә шул ук кыерларында да башка экзаменнарда да ул күренә инде, әгәр дә ул чын булган медалист түгел икән, аларны инде медальгә тәкъдим итмибез. Республикада быел 2000 укучы мәктәпне медальгә тәмамлый. Өмете акланмаган егет һәм кызлар да була. Бу очракта алар өметне акламый дисәк, дөресрәктер дә бәлки. Укудагы уңышлары өчен медальгә дә вакылган 245 укучы имтиханнардан тиешле балны җыя алмаган. Эш шунда, аларның мәҗбүри имтихан нәтиҗәләре 70 балга тулмый. Шуларның 22-се рус теленнән дә, математикадан да әз бал җыя. Мондыйлар аеруча Менделеевск, Алексеевск, Арча, Апас, Теләче районнарында күп булган. Иң начар күрсәткеч лаешта. Медальгә өметләнүчләрнең яртысы тиешле балны җыя алмый. Медальгә бара 745 баллына. Биектау Кара исемлектә юк. Медальгә барган 10 балада имтиханнан югары баллар җыя. Быел таләпләр катгыйлануга карамастан, бишлегә укып медальгә дәгъва кылучыларга имтиханнан шул кадәр бал җыярга кирәк дигән шик куелмаган була бит. Бал күрсәткече юк иделек. Быел инде 70 балдан дагы ким булырга тиеш түгел. Яңалык бик дөрес ул, чөнки кайбер мәктәпләрдә билгелене дөрес куймыйлар, арттырып куялар. Шуңа күрә медалистлар алар бишлегенә укытырга балалар булып чыкмый, ясалма бишле булып чыга. Начар күрсәткечләре булган районнарга август киңәшмәсендә кызарырга туры килде. Тартып, сузып, өстөрәп билге куеп, көндәшлеккә сәләтле буын тәрбияләп булмый. По результатам всероссийских проверочных работ Бөтен Россия тикшерү нәтиҗәләре буенча укучыларның белеме гадел бәяләнмәгән районнар исемлеге ачыкланды. Бу 29 районда 53 мәктәп. Мәгариф идарәләренә бу мәсьәләгә җитди игътибар бирү, җентекле анализ ясау һәм укытучылар белән тиешле методик эш алып бару кирәк. Россия мәктәптә белем бирү сыйфаты буенча дөньяның 10 алдынгы ил исемлегенә керергә тиеш. Бу ил президенты куйган бурыч. Шуңа да мондый җитешсезлекләргә юл куярга ярамый, ди Рөстәм Миңнеханов. Это требует от нас серьезного осмысления и действенных мер. Республика Татарстан уделяет самое пристальное внимание системе образования. Прежде всего, это касается дальнейшего развития инфраструктуры, подготовки современных педагогических кадров и систем мотивации учительского труда, совершенствования образовательных технологий. Мәгариф илкүләм проекты буенча республикага 7 миллиард сум җәлеп ителә. Алар укыту, тәрбия, һөнәри белем барлык баскычларга исәпләнгән. Шулай да төп нәтиҗә мөгаллим эшеннән тора. Моны киңәшмәдә тагын бер кат ассызыкладылар. Гөлназ Сайфетдинова, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы.